Оқушылар, ойлап қарайық әле, тақтада берілген рәсімдердің қайсында А һәм Б турлары параллель була? Әйе, жауап дұрыс. А рәсімендә турлар параллель. Чөнки рәсемдә берілген почмакларның суммасы 180 градуска тигез була. Бу почмаклар якташ почмаклар, демәк, аларның суммасы 180 градуска тигез булса, демәк, турлар параллель. Икенче рәсемдә турлар параллель түгел. Чөнки 65 градуслы почмак белән бер почмагы вертикаль почмаклар. Демәк, алар тигез. Бер почмагы демәк, шулай ук 65 градуска тигез дигән сүз. Ә үз чиратында бер почмагы белән 125 градуслы почмак, алар якташ почмаклар, ләкин аларның суммасы 180 градуска тигез түгел. Демәк, А һәм Б турлары параллель түгел дигән сүз. Өченче рәсемдә турлар шулай ук параллель. Ягъни, берилген почмакны 1 дип тамгаласак, бу почмакны 2 дип тамгаласак, 1 һәм 2 почмаклары тигез. Чөнки алар вертикаль. Демәк, 2 почмагы шулай ук 40 градуска тигез дигән сүз. Һәм шулай ук бу почмакны 3 дип тамгалыйк. 2 һәм 3 почмаклары тиңдәш почмаклар, һәм алар икесе дә 40 градуска тигез. Демәк, тиңдәш почмаклар тигез булса, А һәм Б турлары параллель була дип өйрәндек. Демәк, А һәм Б турлары параллель. Алдагы мәсьәләгә күчик. АБЦ 3 почмагында А почмагы 40 градуска тигез, ә АЦБ почмагына чиктәш БЦЕ почмагы 80 градуска тигез. БЦЕ почмагының бисектрисасы АБ турысына параллель икәнен исбатлагыз. Демәк, мәсьәлә буенча АБЦ 3 почмагы бирелә. Һәм АЦБ почмагына чиктәш булган БЦЕ почмагы бирелә. БЦЕ почмагының бисектрисасы К дип тамгалыйк, ЦК бисектрисасының АБ-га параллель икәнлеген исбатларга кирәк. Шулай ук берилешен язып үтик. Демәк, берилә АБЦ 3 почмагы, А почмагы 40 градуска тигез, БЦЕ почмагы 80 градуска тигез, ягъни бу почмак 80 градус дигән сүз. ЦК бисектриса һәм шушы бисектрисаның АБ ягына параллель икәнлеген исбатларга кирәк. Исбатлыйбыз. Демәк, ЦК шарт буенча бисектриса булганлыктан ул БЦЕ почмагын 2 тигез почмакка бүлә. Ягъни, почмак БЦК тигез була почмак КЦЕ. Алар 40 градус була. Бу почмаклар АБ һәм ЦК турылары АЕ кисүчесе белән кискәндә барлыкка килгән тиңдәш почмаклар. Демәк, 2 турының параллельлек билгесе буенча АБ һәм ЦК турлары параллель була. Мәсьәләне исбатладык. Бу дәрестә 2 турының параллельлек билгеләре белән таныштык. Киләсе онлайн дәрестә очрашуларга кадәр сау булыгыз.